Исән мысыт эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Шолыга COVID-19 вакцинаның яңа партиясы кайтты. Хәзер нинди препаратлар белән прививка ясарга мөмкин? Яшь аккошка куркыныч янарга мөмкин. Шоллылар күлдә ялгыз гына йөзеп йөрүче аккош язмышы өчен борчыла. Шолда урманны саклык бөтен Россия акциясы узачак. Чарада кемнәр катнаша ала? Шолыга COVID-19 вакцинаның яңа партиясы кайтты. Хәзер барлык пунктларда да коронавирус инфекциясыннан тәкъдим ителгән теләсә кайсы препаратны ясарга мөмкин. Әмма шәһәрдә прививка ясау кампаниясы темплары элеккечә түбән дәрәҗәдә кала һәм бу медикларда борчу тудыра. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Хәзерге вакытта шәһәрдә яңа коронавирус инфекциясыннан барлык препаратлар да бар. Спутник V, Эпивак Корона, Спутник Лайт һәм Квивак. Бүген вакцинация ясатучылар арасында безнең ике оператор да бар. Шуларның берсе Ленар Султанов. Аның сүзләренә караганда, ул бу адымга узак барган һәм ниһаять коронавирустан вакцинация ясатырга булган, чөнки хәлләр яхшыга бармый. Я работаю в средствах массовой информации и каждый день встречаюсь с разными людьми, мы снимаем новости, рекламу, передачи. Я хочу себя обезопасить, и вот пришел в торговый центр, благо здесь удобно, нет очередей. Вот, выбрал Спутник Лайт. COVID-19 белән авыручылар саны артуга карамастан прививка ясатырга теләүчеләр күп түгел. Моңа кадәр вакцина ясатуга чират торсалар, хәзер коридорлар буш. Статистикага карасак, 21 сентябрьгә шәһәрдә вакцинаның беренче компонентын 127 меңгә якын кеше ясаткан. 5 октябрь мәгълүматлары буенча якынча 131 мең кеше. Не мочите и в баню, в сауну не ходите. Ковидка каршы вакцинациядан тыш шолларга гриппка каршы да прививка ясатырга тәкъдим итәләр. Әнә шулай ук шәһәр шифаханәләрендә яки сәүдә үзәкләрендә эшләргә була. Хәзерге вакытта 67 меңнән артык шоллылы гриппка каршы прививка ясаткан инде. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 80 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 15 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 7 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 27554 очрагы билгеле. Аларның 23494 терелгән, 39-ы узган тәүлектә. Яшь аккошка куркыныч янарга мөмкин. Шундый проблема белән безнең редакциягә шәһәрдәшләр шалтыратты. Алар күлдә ялгыз гына йөзеп йөрүче аккош язмышы өчен борчыла. Кошның ата-анасы серле рәвештә югалган. Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Куандыралар алар безне, шундый сөендерәләр. Яшәсеннәр, яшәсен. Осыя һәм Фәһим Гыйззәтовларның инде күптәннән күңелләре тыныч түгел. Аларны яшь аккош язмышы борчый. Җәй буе пенсионерлар бакчаларынан кайтышлый күл буена туктап, аккошлар гаиләсе белән хузурлана торган булган. Бер мизгелдә аккошларның бәбкәсе ялгыз калган. Телекошин забрал или что-то, значит, а один, значит, и остался. Они жили месяца 2, наверное, значит, с матерью. Отца уже не видно было. Вот, теперь и мать исчезла, значит, остался один гусенок. Аккошның ата-анасы кая югалган билгесез, фаразлыйсы гына кала. Күл янында кафе, рестораннар күп. Еш кына фейерверклар аттыралар. Бәлки тавыштан куркып учып киткәннәрдер. Юк, аккошлар нинди генә ситуация булмасын, үз бәбкәләрен бер кайчанда ташлап китми дип белгечләр. Күл янында кыргый этләр йөри, бәлки алар тотып ашагандыр. Яисә браконьерларның кулы тигән дигән фикерләр дә бар. Молодой лебедь, он найдет себе пропитание в природе, прокормится, наберет необходимый вес и может улететь с другими лебедями, это вот 90%, может даже больше. Самое главное, чтобы он не был больной и чтобы хорошо вот пережил до того времени, когда начнут гусеобразные делать перелет. А гуси и лебеди улетают самые последние. Аккошлар җылы якка, сулыклар боз белән каплангач очалар. Салкыннарга кадәр алар әле үзләренә ризык табарга сәләтле. Посмотрим, понаблюдаем за ним. Если он здоровый, то сможет самостоятельно улететь. Если нет, то будем ждать заморозков. Потому что к нему сейчас в любом случае подобраться сложно будет. И гонять его потом по всему озеру тоже нежелательно. Беренче салкыннарга кадәр яшь аккош җылы якка очып китә алмаса, белгечләр аны тотып, кыш чыгарлык урынга күчерәчәкләре турында белдерделәр. Аны Казан яисә Түбән Кама янындагы боз белән капланмый торган сулыкка җибәрәчәкләр. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, яңалыклар.
Суық та, ачлык та аларда корку хисе уятмый. Сүз урамда яшәүче шәһәрдәшләр турында. Сукбайлар проблемасы шалда кискен тора. Алар бульвар подъездларда яшиләр, шәһәрдә андый кешеләргә ярдәм итүче иҗтимагый адаптация үзәге эшли. Тик сукбайларның күбесе туры юлга басырга гына ашыкмый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Салкын кыш турында Владимир Илюшин әлегә уйларга тырышмый. Бүгенге көн белән генә яшим ди ул. Иң мөһиме эшәргә аракы, йокларга урын гына булсын. Күп еллар ул Себердә эшләгән, электрчы булып КамАЗда да хезмәт куйган. Мне идет уже 8-й десяток. Я старик уже. Кому я нужен здесь? Я работал всю жизнь на свободе. На свободе я сдохнул. Владимир Илюшин 2 тапкыр өйләнгән булган. Әйтүенчә, үги кызлар үстергән. Тик хәзер алар белән аралашмый. Хатыны үлгәч, фоторин сатып, яңага алыштырмакчы була. Килүше барып чыкмый. Риэлтор алдый. Хәзер ул 10 елдан артык урамда яши. Закон тоже знает об этом. Раз уже не милиция, а полиция. Милиция хоть что-то было. Что-то находили, что-то делали. Полиция не делает. Кызганыч, Владимир Илюшин кебек йортсыз кешеләр саны шәһәрдә артып бара. Алар күбрәк җәмәгать урыннарында, бульвар, подъездларда яшиләр. Чалы халкы мондый күренешкә әлбәттә ризасызлык белдерә. Они же здесь сидят, а это бульвар, как говорится, для всех это, как говорится, с детьми гуляем, вот, взрослые. Они же еще инфекцию разносят, поэтому опасно для окружающих. Надо их как-то пристроить в больнице, отмыть их надо. И куда-нибудь на работу пристроить. Сукбайларга ярдәм итүчеләр бар. Шәһәрдә иҗтимагый адаптация үзәге эшләп килә. Ул авыр хәлдә калган кешеләргә туры юлга басырга ярдәм итә. Вакытлыча яшәргә урын бирә, кирәксә дәваланырга булыша, ашау белән тәэмин итә, хәтта эшкә дә урнаштыра. Югалган документларны торгызуда булыша. Из документов мы восстанавливаем паспорта, восстанавливаем пенсию при наличии трудового стажа, производим все необходимые запросы. Также восстанавливаем ИНН, медицинский полис и, естественно, идет сопровождение у нас по медицинским учреждениям в случае необходимости. Также у нас оказываются услуги психологам, инструкторам по труду и другие узкие специалисты, которые непосредственно занимаются данной категорией людей. Иҗтимагый адаптация үзәгендә 50 кешелек урын бар. Биредә Чаллы сукбайларына гына түгел, Татарстанның башка районнарыннан да урамда калган кешеләргә ярдәм итәләр. Карамакта 16 район. Үзәктә сукбайлар ярты еллап яшиләр. Яңа документлар ясаткач, аларны Татарстан буенча интернатларга урнаштыралар. Тик сукбайларның күбесе тормышларын яңа биттән башларга ашыкмый. Адаптация директоры әйтүенчә, яңадан урамга яшәргә кайталар. Шуңа күрә дә сукбайлар проблемасын тулысынча хәл итеп бетереп булмый. Лилия Хабибжанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 9 октябрда Чаллыда урманны саклыйк бөтен Россия акциясы кысаларында масса күләм агач утырту узачак. Аның барышында Татарстанда миллионнан артык агач утырту планлаштырыла. Әйтик, 2020 елда Татарстанда 600 гектардан артык урман торгызылды. Республика урманнары экология ил күләм проекты һәм урманнарны саклау федераль проекты кысаларында торгызыла. Урманны саклыйк бөтен Россия акциясы беренче тапкыр илдә 2019 елда үткәрелде. 2 ел ішінде 80 миллионнан артык агач утыртылды. 2021 елның максаты илдә 70 миллион агач утырту. Теләге булган һәркем эко-акцияда катнаша ала һәм фотоларын социаль челтәрләргә «Сохраним лес» хэштегы белән урнаштыра ала. Мин сезнең исегезгә төшерәм, Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирусны туктата алачакбыз. Прививка ясатырга ашыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65.